Өзі барған 10 еллықта белгілі түп вақиғалар ол Татарстанның әкірінләп саяси яқтан позицияларын жоғалту белән бәйле. Һәм аның соңғы штрихы булды инде тел мәсьәләсе буенча татарларга бик каты һөҗүм ясалу. Башка милләтләргә дә кагыла бу ашчылыкларга Россиядагы. Һәм шуңа күрә без әкренләп 10 ел эчендә артка таба тәгәрәр итсәк дөрес булыр. Biz kelişүүндә югалттык, Татарстанның саяси статусын да югалттык күп яктан, аннан соң инде тел мәсьәләсе белән йомгакланды шушы шар. Алдагы 10 еллыкта билгеле төрле вакыйгалар булырга мөмкин. Мин уйлыйм, Россия ичендә иң әһәмиятлеләр булачак теге властьның транзиты күчеш дигән нәрсә. Әгәр дә шул күчеш берәр үзгәрешкә китерсә, Татарстанның үз позицияларын саклап калуында өмет бар. Инде транзит вакытында иске сәяси даирәләр властьта калса, ул вакытта безнең киләчәк бик өметле түгел. Һәм беренче чиратта безнең киләчәк бәйле булачак татарларның үзләренең көрәшү мөмкинлегеннән. Әгәр дә милләтебез нык торып позицияларын сакларга тырышса, аяк терәп дип әйтәм. Ул вакытта без республиканы саклап калып, аны алга да җибәрә алабыз. Әмма мәдәни яктан үсеш авыр булачак. Менин Татарстанга дип әйтмәсәм, гомумән татар дөньясында йогынтылар әйтер идем. Иң беренче ул 10 ел соңгы 10 ел арасында ул 2010 елны Башкортстан президенты алмашуы, Муртаза Рахимов урынына Рустам Хамитов килү, чөнки монардан соң Башкортстанда бик зур үзгәрешләр барлыкка килде һәм ул татар-башкорт мәсьәләсендә дә бик зур йогынтылар ясады. Икенче төп вакыйга минемчә ул 2014 елны Кырымның Россиягә керү, чөнки Русия составына керү, чөнки монардан соң Кырым татарлары безнең милләттәшләр дип әйтсәк тә була инде, безгә бик якын халык. Алар шулай ук безнең сыман Россия иченә кереп, Россия законнары буенча, Россиядәге правилалар буенча инде яшәй башладылар. Һәм 2010 елны бу инде кызганыч вакыйга, 2010 елны Россия Думасы закон игълан итте. Бу закон буенча туган телләрне факультатив рәвештә, то есть үстелек белән генә өйрәнү, милли республикаларга, милли автономияларны бетерү сәясәтенең шундый зур адымы булды. Һәм әлбәттә 2030 елда мин Татарстанга карасак, минем уйлавымча милли республикаларның шулай хукукларын кысырлар, ләкин милли республикалар гомумән бетмәстер дип уйлыйм, чөнки сәяси ситуация үзгәреп тора. Шуңа күрә соң менә алдагы 2-3 ел арасында бездә тагын югалтулар булса да, 2030 елда мин уйлыйм, милли республикалар яшәр һәм минем инде иң зур теләгем дип әйтәйек, бит хыялым 2030 елны Татарстан шундый кече генә, шикле генә республика булып калыр түгел, гомумән татар дөньясы белән шундый бер ассоциациягә кереп, татар дөньясындагы булган татар милләттәшләрен үз канат астына алыр дип шундый хыял белән яшим. Чөнки мондый хыял безнең бармаса, минемчә татар милләтенең дә киләчәге юк. Узган 10 еллыкта мине тетрәндергән вакыйгалар берничә генә булды. Аның берсе мөфти шартлатып уйнау булды. Мин шул хәтле күп зыян килде дип саныйм республикабызга, Татарстанның имиджына бу очракта. Бу уен, бу спектакль безгә бик күп елларга Татарстанның йөзенә кара тап булып төште. Аннан соң әйтик шул ук дальний полиция бүлегендәге хукуксызлык безгә кара тап булып төште, зур кара тап булып төште, һәм ул әле тиз генә юылыр дип уйламыйм. Һәм әле иң кызыгы шунда, безнең полицияның төзәлергә теләге дә юк. Менә мәсәлән шәхсән мине һәм Татполитның баш режиссеры, баш редакторы Руслан Айсинны Ішкі эшләр министрлыгы судка берде. Без аларның кайбер эшләрен фаш иткәнгә һәм итәргә маташканга әйтик. Һәм тагын бер мине тетрәндергән әйбер, һәм мин бу илнең шундый хукуксыз милләтләр иле булуын белеп тетрәндем тагын бер кат. Монысы инде безнең урыс булмаган халыкларның теленнән яздырылуы, мәгарифеннән яздырылуы, бу инде телдән яздыру дигән сүз. Менә бусы мине тетрәндерделәр, һәм булар
әле киләчәк буын бу бөтен эшләр эчендә безне әле моннан соң 100 елдан соң да каргар дип уйлыйм. Без моны моңа рөхсәт иткән өчен, бу хәлне булдыру дәрәҗәгә җиткергән өчен. Инде киләсе 10 еллык мәсьәләсендә беләсезме, өметсез шайтан гына була дим. Чөнки Аллаһ Тәгалә аны өмет калдырмаслык итеп каргаган. Татар халкын алай каргагандыр дип уйламыйм. Шуңа күрә әле безнең өметебез бар, без әле яшибез, телебез бар. Безнең әле динебез бар, безнең әле гореф-гадәтләребез яши. Шуңа күрә аны бернинди яровой пакетлары белән дә, бернинди кануннар белән дә үтереп булмый, әгәр дә без үзебез сакласак. Мин өметләнәм, бу 10 еллыкта безнең милли үзаңыбыз күбрәк үсәр, һәм без бер нигә дә карамастан татар булып калырбыз. 10 елдан, менә тагын шушы көннән алып санаганда, тагын 10 елдан без тагын да көчлерәк, тагын да миллирәк буын үстерә башларбыз дип уйлыйм. Менә шуңа өметләнәм. Әмма Мәскәү Кремле ягына карыйм да, әзрәк өметсезлеккә дә биреп куям. Шуңа күрә монысы инде үзебездән тора, җәмәгать. Соңғы 10 елда иң беренче чиратта килеп баса журналистика факультет буларак эшләүеннән туктавы һәм татар журналистикасы дигән кафедра бар иде бит инде, ул бетүе. Аннан соң татар дигән сүзләрнең алып ташлануы, хәзер инде милли дип кенә калды бит. Бу бик мөһим әйбер миңа калса, чөнки татар дип әйтелгәндә ул тагын бер кат горурлык өсти һәм безнең киләчәк буынга Тәргеш, мин татар дип горурланып, милли дип кенә калгач, ул теге татарлык нигәдер кими сыман. Яхшы якларга килгәндә инде илмә такталары һәрбер җирдә ике телдә булуы сөендерә. Алар хаталылары күп әлбәттә, ләкин төзәтелеп бара, Аллага шөкер. Менә шуларны санап үтәр идем. Татарстанны 2030 елда ничек итеп күз алдына китерүгә караганда, әлбәттә яхшы якка гына, яхшы өметләр белән баглыйсы килә. Чәчәк атуын бүген көндә Аллага шөкер безнең Татарстаныбыз башка регионнар белән чагыштырганда алдынгы сафларда һәм ул киләчәктә дә шушындый алдынгы булсын. Татар теле яшәсен. Шул өмет инде иң зур өмет. Чөнки телебезне без онытырга тиеш түгел, балаларыбыз татарча белергә тиешләр һәм аны белү генә түгел, аның мөһим икәнен, кирәк икәнен белеп үсүләре кирәк. Менә шунысы. Минем теге хәтеремнең тишек булуы сәбәпле бөтенесен дә искә төшереп бетерә алмыйм, но инде әлегә соңгы елларда истә калганы, ул да булса безнең тел буенча булган, туган телебез татар теле буенча булган күренешләр, телебезне юкка чыгару өстендә зур гына эш алып бардылар һәм нәтиҗәле эш алып бардылар, әйтергә кирәк. Мәктәпләрдә татар телен кыскарттылар. Гомумән татар теленә карата басым бик каты көчәйде. Ул нәрсәгә китерер? Менә китерергә мөмкин инде менә якынча шушы безне көтәчәк 10 еллыкта 2030 елга телнең гомумән алганда үлеп баручылар рәтенә керүче телләр исемлегенә керүеннән китерергә мөмкин. Чөнки әгәр дә мондый темплар белән телгә карата басым башланса, миңа калса гаиләләрдә дә балаларның да, инде хәзерге заман балаларының да татарча бик сөйләшмәвеннән чыгып, шуны күзәтеп, телебезнең гомумән юкка чыгуын күзәтергә мөмкин булачактыр дип уйлыйм мин. Соңгы 10 елны күз алсак, миңа калса иң аянычлысы ул милли мәгариф темасы булгандыр. Ул бер вакыйгадан гына тормады, ул вакыйгалар сериясеннән торды. Әйтик, уку татар теле укытуны ихтыярыга калдыру, бердән дәүләт имтиханын татарча бирә алмау, анда мәктәпләргә прокуратуралар килү, менә булар барсы да татар өчен тетрәндергеч зур вакыйгалар булды дип саныйм мин. Аның әле минуслар алга таба үзен белдерәчәк дип уйлыйм. Менә мин мәсәлән 90-нчы еллардагы милли күтәрелеш чоры буыныбыз, менә ул вакытта чыпчын татар гимназияләре ачылган вакыт, анда татар матбугаты, анда 200 мең тираж белән чыккан вакытлар. Алга таба менә булар булырмы булар? Кая таба барылыр? Ансы менә зур сорау астында кала, Икенчедән,
мине тетрәндергәне һәм шаккатырганы үзебезнең милләт өчен дип бирелгән акчаларның ниндидер юк барга исраф итүләре. Әйме? Менә без хәтерлибез, татар иле дигән социаль шелтәр ясадылар бездә, гөрләп эшләп килә алыймы? Куштырнаклар өчен алганда, анда 17 миллион китте диделәр аңа. Ул акчаны кайтаручы да юк, аны уйлаучы да юк, ул акча. Аннары мәсәлән, үзгәреш җиле анда эстрадада әйме уйлап чыгардылар, ниндидер ясалма бер конкурс. Анда миллионнарча акчалар түгем, анда нигә барып Нью-Йоркларда куеп, аннан татар теленә, татар милләтенә бернинди файда юк дип саныйм мин. Ул ясалма әйбер. Яки анда Франциягә барып, самолетларга утырып, гаиләләр белән Франциягә барып, ниндидер сабан оештырып кайткан булып, әйме? Bundan бармы файда татарга? Моны Мәскәү эшлиме? Моны үзебезнең татарлар эшли. Шулай бит, менә шушындай мәгънәсез эшләрне дип әйтә алам инде мин моны. Өченчедән, тетрәндергәне ниндидер бер шур китә шикелле, эпоха китә шикелле. Мәсәлән, ниндидер улуг шәхесләребез китә, анда Туфан Миңнуллин, Илһам Шакиров, Әлфия Авзаловалар китү бик зур вакыйга. Мин моны үземнән чыгып әйтмим, менә медиа өлкәсендә эшләгәч, кешеләрнең хис кичерешләрен әйтәм. Чөнки һәр кеше үлгән сайын, менә шундый улуг татар кешесе үлгән сайын, алар ниндидер юксыну сизәләр. Һәм бу чыннан да зур йогынты ясый. Менә алар урынына кем килә? Бармы алар урынына килүчеләр? Мәдәнияттә, сәнгатьтә, әдәбиятта, тарихта, анда фәндә, әйме? Кемнәр килә? Менә ул шулай ук сорау. Анда мәсәлән элек татар язучылары мәсәлән стадионнар җыйган. Анда китап иң дефицит товар китап булган, әйме элек. Бүгенге көндә кемнәргә без, кемнәрне карыйбыз, кемнәрне укыйбыз, кемнәргә йөз тотабыз? Блогерларгамы, лайклар санынамы, әйме? Иртә белән уяндым, нәрсә ашадым дигән әйберләргәме? Менә булар барысы да теге медиага, бөтенесе менә тулайым алганда сәер үзгәрешләр бар дөньяда. Һәм менә бу әгәр дә сораган идегез 30-нчы елларга ничек булыр дип. Менә иң беренче чиратта менә бу медиа үзгәрешләр, мәгълүмати кырның үзгәреше миңа калса бик зур йогынты ясаячак милләткә. Плюслары да, минуслары да шуның белән бәйле булыр дип уйлыйм.